Қаршы олабыз, карантин. Білгенігізше Тимоти Тоттар, һәм һәр бір Тоттар малайының ауылда әбісі бар. Көз алдыңызға кетерігіз Тимоти өз ауылына қайтты. Иртәнгі дүртте сиырны саудым, һәм мин ауылға қайтым. Тек біз нәрсе эшлибез, һәм біз башланам. Ауылда гәлүш, қолымда минем iPhone, ләкин ауылда бірдә тотмый телефон. Кич белән чыктым клубка кызлар янына, алар бийләр Фирдус Тимаев җырына. Урамда кеше исәнләшә, ике кулла бөтен авыл йөри. Мула белән мине бутап, йөрәкне тезәм. Опа, бурышка әйтмәде, күп уйлап тормыйча, барысын аңа әйттем. Слышь, ты чё такая дерзкая, а? Тек, Тимур, җитте куланырга. Хәзер улым, син тыңла минем, укып җибәрәм. Рәп дигән әйберне әбиең иркән, бәшерде сиңа бәлеш. Тек, Тимур, син Мәскәүдә бөтенләй дә җулмыйсың әле? Ни пычрак бу киләләп? Әби бу пычрак түгел, бу тату. Нинди йолдыз булсам да, әбине мин онытмыйм. Авылга кайтып, барлык эшләрне эшлим. Онытмагыз сез туган авылыгызны, әби бабайлар көтәләр анда сезне. Сезнең каршыгызда карантин КВН командасы булды. Рәхмәт, дуслар. Син минем соңгы тукталышым, йөрәк сине үзе